Хөрмәтле якташлар, кадерле актанышлылар, бүген районыбыз тарихында бик тә күңелле вакыйга. Районыбызга 80 ел, Актанышка 310 ел, Татарстан Республикасына 100 еллык. Шундый зур бәйрәм. Менә без Казаннан якташлар 70ләп кеше монда кунакка кайттык. Пандемиягә куркып тормастан әле шушы кадәр халык кайтты. Әле ул мешәйтләп итмәсә яки булмаса әле менә бүген Казанда шушы 100 еллык уңае белән бик күп чаралар үткәрелә. Якташлар шуның белән бәйле булып сәбәпле кайта алмадылар. Шуңа күрә барлык Казандагы якташлар исеменнән, хөрмәтле актанышлар, сезнең барыгызны да шушы юбилейлар белән тәбрик итәргә, эшегездә уңышлар, шәхси тормышыгызда, гаиләгездә татулык, исәнлек, саулык теләргә рөхсәт итегез. Инде килеп, менә бик матур тарихи кинолар карадык. Ингел Наумовичның докладында бөтен тарих буенча шундый зур, эчтәлекле доклад булды. Шуңа күрә мин әле шушы аерым бер шәхесләр кермәгән турында гына әйтәсе килә. Чынлап та Актаныш ул үзенең барлык өлкәдә дә шушындый республикада, җәмгыятьтә үзе үрнәк булып тора. Нинди өлкә генә булмасын. Менә спорт буенча бөтен дөньяга танылган Алина Загитова, аның әтисе бит Тот Әҗби авылыннан. Токио шәһәрендә бердән-бер олимпия чемпионы булды, ике чемпион булды. Берсе хоккей буенча, икенчесе тимераякта фигуралар шуу буенча, хәтерегездә булса. Бөтен дөньяга банкрот ителгән вакытта ничек итеп Россиянең данын күтәрде Алина Загитова. Актаныш ягыннан әти-әниләре. Яки булмаса, хатын-кызлар арасында дөнья чемпионы Алиса Галләмованы кемнәр генә белми. Менә шушындый шәхесләр. 5 Советлар Союзы героебыз бар. 4 социалистик хезмәт герое. Әле тарихына карап уйлагач, авыл советы председательләр арасында, менә мин белмим, социалистик хезмәт герое булган. Менә монда авыл хуҗалыгы баш җитәкчеләре утыра, муниципаль. Тырышып эшләгәндә сезнең дә хезмәт герое булырга дигән ни бар, вакыт бар. Чишмә авыл советы председателе 70 елларда Александр Сальников социалистик хезмәт герое булды. Бердәнбер. Тарихи вакыйга. Инде килеп менә без инде Тукай премиясе лауреатлары турында әйттек, шагыйрьләребез турында әйттек. Менә безнең минем әйтәсе килә фән докторлары буенча. Татарстаннан чыккан шушындый фән докторлары бөтен илебезгә, башка республикаларда танылган фән докторлары бар безнең. Шулар арасында менә Равил абый Хәйретдинов, Фәнис Нәбиев, Фидус Карамов, Руис Гусманов, Марсел абый Зиятдинов, Рамил Гәрәев, Рөстәм Марданов, Алмаз Ханов. Алмаз Ханов ул спортсмен заманында Советлар Союзы буенча самбо буенча спорт мастеры. Спорт мастеры, техник фәннәр докторы, Россиянең атказанган фән эшлеклесе. Инде килеп якташлар җәмгыять турында да әйтәсе килә, безнең республикада шәһәр районнары белән 50-дән артык районнар бар. Ел саен аларга йомгак ясала. Менә мин шуны әйтәм инде, Актаныш якташлар җәмгыяте шушы конкурста республика буенча беренче һәм икенче урынны алып килә. Буа районы белән берлектә. Бу күрсәтеп тора инде, үземне мактау түгел. Без район белән, район башлыгы белән мәдәният, артистлар, Агыйдел ансамбле, район җитәкчеләре белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Алар Казанга килгәч, без аларны төрле концерт, спектакльләр, башка мероприятиеләрдә матур итеп каршылыйбыз. Аларның концертларын, спектакльләрен оештыруда ярдәм итәбез. Бердәнбер район 69 авылның җырын язып чыгардык дисклар. Аңа күп эзләнүләр кирәк. Тагын берничә генә ул калды. Менә шушы бүген аларны сезгә таратачакбыз, дисклар. Һәм ул җырларны нигездә шушы Актаныш артистлары җырлый. Актаныштан чыккан, хәзер инде Казанда яшиләр алар: Асаф Вәлиев, Азат Тимершәех, Лилия Муллагалиева һәм башка, Газинур Фарукшин. Һәм аның җырларын да Инсаф Хәбибуллин, Илгиз Закировлар язды. Бердәнбер районның гимны бар. Татарстанның гимны бар. Һәм Актаныш гимны. Аны бүген Газинур Фарукшин җырларга вәгъдә бирде. Аның сүзләрен миңа язарга туры килде. Илгиз Закиров аның музыкасын язды. Актанышы минем дип атала гимн. Шуңа күрә мин инде теге якташлар җәмгыяте рәисе генә түгел инде. Мин республика оешмасының җитәкчесе дә, Россия Үзәк банкасының Актаныштагы, Казандагы инкассация идарәсе башлыгы булып эшлим 11 ел. Һәм инде Россия буенча без Мәскәү һәм Казан, Татарстан ел саен беренче, икенче урыннарны алып барабыз. 88 районда. Һәм бердәнбер управление без чыгара башладык бронемашиналары. Алабуга шәһәрендә Форд транзит машиналарын эшләп, менә ел ярым эчендә 25 бөтен инкассаторлар өчен, Россия өчен бронемашиналар чыгара башладык. Бу тоже Актаныш ниләре. Һәр исем куярга уйлыйбыз шушында. Монда бит инде бронемашиналарга өч почмак түбәтәй дип куеп булмый бит хәзер. Конкурс игълан иттек. Кузовка үзебезнең номерларны чыгып, ПТС-ка язып чыгарабыз. Бу зур горурлык. Татарстан инкассация Россиягә бронемашиналар эшли. Инде тагын бер тарихны әйтәм. Менә СПТУ техникум дибез. Мәрхүм Андриянов Инсаф Галимҗан улы белән миңа эшләргә туры килде. 75-77 елларда шушы СПТУда директор урынбасары булып, икенче урынбасар булды анда Давыд Камалтдинов, Таулар колхозы рәисенең улы. Соңгы вакытта КГБда полковник булып эшләде. Бөгелмә шәһәренең Карабаш авылыннан 76 елда шушы техникумны, хәзерге техникумны, монда алып кайттык, аста беренче итеп. Бер ел эчендә анда 1400дән артык бала укыды, 4 районнан. Беренче укытучы менә монда механик, беренче шоферлар әзерләүдә, ведущий укытучы менә монда Фернаил Каткулыч утыра. СПТУны оештыручылар шуңа күрә. Әзме күпме хезмәтебез булган дип әйтәбез инде шунда. Комсомол юлын үттек, партия юлын һәм районның иң беренче сельхозхимия рәисе булып эшләргә туры килде монда. Иң беренче. Инде Минтимер Шәрипович Шәрипов, Шәймиев турында иң Наупич бик төгәл әйтте, мин бер ике нәрсә бер китерәм. Аның бөтен халык өчен эшләгән, күренеп тора торган иң зур хезмәтләрнең берсе һәрбер авылга газ кертү программасы иде. Газ кертү. Моннан да кирәкле программа, беләсез бит, Актаныш ягы гомергә утынга интекте. Урманнар калмады. Хәзер инде мунчаларга газ кертәбез бит. Һәм Татарстан Россия буенча газ программасы буенча иң алдынгы район. Ул вакытта Газпром җитәкчесе Рим Иванович Вяхрев дигән кеше бар иде. Ул аның белән шундый яхшы мөнәсәбәт тә булды. Һәм Таттрансгаз генераль директоры Кантюков Рәфкать Абдулхай улы менә шушы кешеләр башлап республикада газ кертү буенча халыкка һәйкәл куйдылар. Икенче зур программа менә бу русча әйткән вакытта ликвидация ветхого фонда. Бу программа буенча Казанда, районнарда күпме генә йортлар салынмады. Менә бу халык өчен бит. Менә ике легендар проекты. Башкалары турында әйтелде инде. Ә Әлфия Абзалова турында җырчылар күп, галәмәт күп, җырлаучылар күп. Ә чын җырчылар Әлфия Абзалова сымак. Алар юк. Менә шушылар белән горурланабыз без. Без Актаныш белән горурланабыз. Безне Актаныш үстерде. Һәм Актанышка сынатмыйча кайсы гына җирдә эшләмәсәк тә, администрация башлыгымы, сәүдә министры урынбасарымы, инкассация идарәсе башлыгымы, без һәрвакыт әйтәбез, без Актанышлар, Миңтимер Шәрипович әйткәндә, без булдырырга тиеш. Сүземне йомгаклап, кадерле якташлар, Актаныш халкы эшли дә белә, Актаныш халкы җырлый да белә. Шуңа күрә шушы безгә ышанычлы беркайчан да алфавит буенча гына без ак хәрефе түгел, тормышта, сәнгатьтә, көнкүрештә без алфавитта беренче булырга тиеш. Иң изге теләкләр сезгә, якташларым. Рәхим итегез әле. Ошаганмы? Шушындый котлау адреслар һәм инкассация идарәсе исеменнән рәхмәт. Җәмәгать әйткәнчә, Актаныш районы авыллары турында диск чыгардык. Һәм монысы үземнең исемнән, җәмгыять исеменнән түгел, 300 диска рамда шушы дискларны районга бүләк итеп тапшырам.